Hayırlı kеш efirde yanılıklar studiyada men Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Яңа елына яңа мәдәният йортында Дусай һәм Мәтәре авылларында ремонттан соң мәдәният йортлары ачылды. Иң матур йорт Күбәктән Илфира һәм Ирек Камаловлар йортны яңа елга бизәү бәйгесендә катнаша. Сәламәтлек 5 еллыгы яңа ел спорт чаралары белән башланды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Мәдәният учаклары эшләгәндә авылда мәдәни тормышта кайнап тора. Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан районыбызның 2 авылында ремонттан соң мәдәният йортлары кабат ишекләрен ачты. Ремонтланган мәдәният йортларыннан Гөлназ Җәлилова репортажы. Яңа ел алдыннан еллык башкарылган эшләргә йомгак ясап, яңа объектлар ачу, аларны куллануга тапшыру гадәти күренешкә әверелде. Быел шундый объектлар авыл мәдәният йортлары булды. 30 декабрь көнне реконструкция төзекләндерү эшләре тәмамланганнан соң Мәтрәй һәм Дусай авылларында мәдәният йортлары кабат ишекләрен ачты. Тантаналарда район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Үзегезнең эшегез белән, үзегезнең хезмәт сөючәнлегегез белән motorluğa bilen ne var oldu? Siz bir don tutkan olayım. Şu an kadar indi özünüzün medeniyet yurtta bulur da bu benim de olayım bir zor ayırdır. Sizler şoklarını kabul etkenizdir. Дусай авылында мәдәният йорты тулысынча диярлек яңарыш кичергән 5 елга сузылган төзекләндерү эшләренә авыл халкы ярдәмендә тупланган үзара салым средстволарда җәлеп ителгән. Әлеге чара уңаеннан район мәдәният йорты хезмәткәрләре авыл халкына концерт бүләк итте. 4 ел капиталь ремонт үткәннән соң бу мәдәният йортыбыз яңа күлмәген кия. Аллага шөкер, авыл халкының тәгәр ягы булып тормыш кашты. Инде бик күп чаралар үткәрелә. Аның шулай моннан инде алда бирсә Мәдәният йортлары барлык авыллар төзелделәр дә, ләкин тора-бара авылдан яшьләр китү сәбәпле аларның күбесе халык бик әз йөри башлады. Инде мәдәният йортына халык йөрми икән, аның кирәге нәрсәгә? Шуңа авылга һәр вакыт ярдәм итә торган, авыл халкының ялын оештыра торган, күңелле итеп монда бәйрәмнәр үткәрә торган урын булсын иде. Мәтрәй мәдәният йортында да быел яңарту төзәтү эшләре башкарылды. Биредә җылыту системасы яңадан эшләнде, котельняга капиталь ремонт үткәрелеп, су канализация системасы яңартылды. Җирлегендә быел да бик күп эшләр эшләнде. Шуларның берсе инде үзебезнең җирлектә булган клубыбызга ремонт ясалды. Җирлектә башлаган сорауларның берсе иде, ул безнең су кертү һәм су чыгару иде. Һәм дә инде бик күп эшләр эшләнде. Мәдәният йортлары, клублар халыкка хезмәт итсен, аларда җыр, музыка, бала-чага чыршуы, күңелле биюләр тынып тормасын иде. Мәтрәй һәм Дусай мәдәният йортлары да гөрләп эшләп торыр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Күбәк авылында яшәүче Илфира һәм Ирек Камаловлар 6 балага гаилә җылысын биргән, үзләренең ул кызларын олы тормышка озатканнан соң килә алар бу карарга. Җирлектә эшләүче Наз балалар приюты ябылып, анда тәрбияләнүче балаларның кайсын кая җибәрә башлагач түзмиләр. Берничә баланы үзләренә алып кайталар. 15 еллап вакыт эчендә 14 бала тәрбияләп үстерә алар. Бүген 6 бала тәрбияли гаилә. Йорт тирәсен карсыннары белән бизәү дә шушы чорда башлана. Камаловлар гаиләсе кардан сыннар ясау серләрен безнең белән дә бүлеште. Күбәк авылында яшәүче Илфира һәм Ирек Камаловлар ел сайын йортлары тирәсен карсыннары белән бизи. Сыннар арасында әкият геройлары күп. Ирек абый халык яңа елны каршыларга әзерләнгәндә дә кардан ат белән чана ясап йөри иде. Илфира апа белән балалар сораган чөнки. Карсыннары ясау, продуктовый татарик шул вакытта иң беренче кышбабы белән каркыз ясадык инде. Ишек төбе буш тормасын дип халык күрде дә инде. Әйдә ясап карарлык өчен шүрәлеләр, крокодиллар. Ondan sonra kitaplardan korapsından bu filmden Tom ve Jerry'ler şularını yasadık indi balaşağa. Ondan etime de yasaya geldi balaşağa oturta başladı da indi ödevde yasadı indi şundan. Ağır halka kilip karı başlağa şimdi ödevde de kılıp gittik. Birinci yılını kibitler yanına kış babay bilen kor kızın yasılar. Olga tabasınlar yasau için şınlap şığılga eylene. Avul halkada motor bulgan tağın yasısın mı deyip üsündürüp turgaşı yası bizim dedi Irek Kamalov. Onuklarga kadar sıklanuğun bildirebil. Көпшілік иптәшім білән ясым енді, балалар қарлар сулар ташып тұралар. Бұл нинди фигура ясайық мекен деп ойлаймыз да, яңадан өзіміздің башқа келеді, әйді сен шуны ясап қаралы, мен маны ясап қарайым әлі деп екеулеп тұтынабыз. Екі кіші тұтынғаш бір әйбір келіп шыға бары бір. Бала шаға қарны ташып тұра, сусы ташып тұра, сен өуелеп күні тұрасың, олай ауыр демесін.
Selametlігің болса, рахатланып ясарга була. Шу кадәр матур. Кешеләр дә киләләр дә көн сайын килеп, карап, менә карточкаларга төшереп китәләр. Бик матур дип. Карап торырга күңелле. Бала-чагага бик рәхмәт инде. Көндә төшәбез, көндә карайбыз. Үзенең минем энекәш шул. Мин бигрәк кызыксынам. Шушы кешеләрдә кеше булыр икән әйтәм. Менә сәләт бит кеше. Бу ошарның килен апара, ирек басы ясап бара. Балалар җирдә митәйендә туры. Корсыннарын ясауда Эльфира апа белән балалар да булыша. Кайсы кар, кайсы су ташый, кайсы әзер фигураларны буяу белән мәшгуль. Менә бу ел главалар килделәр дә. Үземнән сорагансам, бер камаз кар китерә инде. Мин аны китердем, жарты авылны карын җыеп бетерде капка төбеннән. Бирмәүчеләр дә бар. Үзебез менә магазиннардан койлерлар алабыз. 3-4 красканы бутап, бер төрле чыгарабыз кайчагында инде. Теге төсләр үзгәртергә гел бер төскенә булмасын дип. Biz özümüz boşabız, etiyenilerge kor, su taşışabız. Bik rahmetli biz alarga. Kor taşıyız, su taşıyız. Bizge alarga koraş bütünlü. Öyleyse bu yaşam düşer. Корсыннарыннан тыш йортны гирляндлар белән дә бизәгәннәр. Җим-җим килеп янучы утлар үзгә бер тылсым серлелек төсмере бирә кебек. Уллары эстрада артисты Нәркис Камалов та шушы матурлык күңелгә илһам бирә ди. Яңа ел алдыннан безнең әти белән әни безне яңа елда әкият иленә дәшә. Һәм әлбәттә менә бу матур сыннарны күргәч, инең бизәлешен күргәч, без үзебез балачакка кайтабыз һәм кәеф күтәрелә. Үзенә күрә бер мөгъҗиза һәм инде безнең янга үзебезнең авылдашларыбыз тирә-юньнән республикадан кунаклар кайта һәм инде үзебезгә дә күңелле һәм инде тирә-юньдәге дусларыбызга да күңелле. Ничә еллар буена шушы сыннарны ясау өстендә эшләйләр. Алар олы йөрәкле, әти белән әни, кеше күңелле, олы йөрәкле, әти белән әни. Мин аларның шушлай булып матур итеп сыннар ясап, шушлай матур итеп бәбәйләр үстерүенә бик сөенеп яшим. Яңа елга йорт бизәү буенча районда Эльфира һәм Ирек Камаловлар йортына тиңнәр булмады. Бүген алар бәйгенең республика этабында катнаша. Уңышлар телик аларга. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Октябрь-ноябрь айларында авыл мәдәният йортларында эшләүче балалар театрлары өчен театр иленә сәяхәт исемле конкурс үтте. Быел жюри 30-дан артык чыгышны видео форматта һәм авылларга барып карады һәм бәя бирде. Традиция буенча конкурсның финалына үткән коллективлар спектакльләрне район мәдәният йортында тәкъдим итте. Театр иленә сәяхәт бәйгесен район мәдәният йорты инде 10 елга якын оештыра. Иң яхшы спектакльләр кышкы каникул көннәрендә яшь тамашачыларга тәкъдим ителә. Быел Михайловка, Салавыз-Мухан, Иске Карамалы, Яңаусы, Иске Вәреш авылы мәдәният йорты каршында эшләүче балалар театр коллективлары сәхнә тотты. Театр иленә сәяхәт дигән исем астында быел безнең район конкурсыбыз гөрләп шоулап үтеп китте. Шушы конкурста иң яхшы дип табылган 5 коллектив бүген район сәхнәсендә район балаларына кичкенә тамашачыларга үзләренең чыгышларын тәкъдим итәләр. Менә бу балалар театрын алар бик теләп йөриләр һәм театрны ярату, аларны сәхнәгә менгерү бу безнең киләчәктә үзешчән театрлар өчен һәм халык театры өчен бик яхшы кадрлар әзерләү булып тора. Салавыз-Мухан мәдәният йортында сәхнә балалар театры күптәннән эшләй. Менә быел инде бу балалар кичкенә балаларны без икенче тапкыр өйрәтәм, менә икенче ел чыгарабыз быел. Былтыр инде бик авырлык белән булган иде, быел инде рәхәт шундый үзләре мине дә өйрәтәләр. Шул хәтле бердәм, тату, балалар белән шул хәтле рәхәт эшләүе. Авыл мәдәният йортларында эшләүче театр коллективларында инде берничә буын алмашынырга өлгерде. Шулай да театр кичкенә артистларыбыз өчен үзе бер серле дөнья булып кала. Без бүген килдек Оҗмах бакчасы дигән театрын куярга. Безне Эльмира апа өйрәтә. Біздің коллектив дружный. Сегодня мы поставили сказку Андерсена «Красную шапочку». Сначала мы выступали у себя в деревне, в Михайловке. Потом нас взяли сюда, в Муслимово. Это было трудно. Мы даже иногда ругались. В основном вроде получилось. Я представляю детский театр «Балкуртун Нишкабиль» и играю роль Нишкабиль. Мне нравится этот кружок, я очень люблю ходить, общаться с друзьями своими, люблю заниматься с руководителем, это Малюша Наилевна, и мне вообще в целом нравится.
Бәйге бүлексез буламыни, җиңүче коллективлар диплом һәм бергәләп кинотеатрга бару өчен сертификатлар белән бүләкләнде. Иң мөһиме, балаларыбыз сәнгатьне һәм театрны яратып үсә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Русшуган авылында Раштуаны зурлап билгеләп үттеләр. Бәйрәм 6 гыйнвар кичендә Ширкәүдә служба белән башланды. Көнчыгыш христианнарда 6 гыйнварда Раштуа сәчелеге үтте. Раштуа алдыннан уздырылучы әлеге чараны халыкта коляда дип тә йөртәләр. Православие динендәгеләрне район башлыгы Альберт Хужин котлады. Район мәдәният йорты быелда балаларның шат авызларынан гөрләп торды. Бәйрәмдә район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадреттинова катнашты. Раштуа христиан динен тотучыларының зур бәйрәме. Ул Ширкәү тарафыннан 4-нче гасырдан башлап билгеләп үтелә. Традиционно Рождество мы много-много лет проводим в нашем селе. И уже очень много лет проводим рождественскую елку в нашем Доме культуры. Всем детям нравится, очень много гостей, очень много детей приезжает на этот праздник. Ел сайын Раштуага балаларын, оныкларын алып, шушы авылда туып үскән туган нигезләре шушы җирлектә булган авылдашлар кайта. Әлеге көн табигатьнең кояш торгынлыгыннан чыгып, елның җәйгә таба авышуына туры килә. Поздравляю, конечно же, с Рождеством Христовым, с этим историческим и в то же время необычным чудным праздником. Русский Шуган. Это единственный духовный центр, где празднуется как раз такого рода мероприятия. Но я поздравляю все равно и христиан всего района, соседних районов, кто нас увидел. В деревне детей совсем нету. Это приезжает вот на Рождество, на Новый год. Новый год в основном встречают в домах, где живут. А на Рождество стараются ехать к родителям, к дедушкам, бабушкам и праздновать. Вот сейчас здесь вот уже то, что храм у нас есть, и дети к храму немножко подходят уже к этому. Я православная, очень люблю этот праздник, и детей своих так воспитываю. В общем, от всей души всех поздравляю. Рушуганда юлаларга тугры калып, Раштуа иртәсендә балалар йорттан йортка йөреп авылдашларын котлый, ә хуҗалар аларга тәм-том бирә. Рушуганлар кунакларга эстрада һәм рус халык җырларын тәкъдим итте. Кыш бабай, кар кызы, башка әкият геройлары балаларны әкият иленә дәште. Бәйрәм кичәсе матур җырлар, күңелле биюләр, уеннар белән үрелеп барды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 2 гыйнвардан 7-сенә кадәр районыбызның берничә мәчетендә әхлак һәм сәламәтлек юллары эшләде. Түбән Табын, Элемтә, Тойгылда авылларында һәм Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә кызлар өчен мәдрәсә бинасында оештырылган юлларда барлыгы 65 бала катнашты. Җәмигъ мәчетендә узган әхлак юлларын хәбәрчеләребез дә карап кайтты. Каникул көннәрендә оештырылган әхлак һәм сәламәтлек ялларын балалар көтеп ала. Әлеге чараның төп максаты үсеп килүче яшьләрнең әхлагын үстерү, ислам дине турындагы белемнәрен киңәйтү. Бу эшкә республикабыз мәдрәсәләрендә белем алган яшь хәзрәтләр бик теләп алынды. Күбрәк намаз укырга өйрәнәләр, төрле дугалар өйрәнәләр. Шул дуганы өйрәнеп, шул biz балаларга әти-әни турында сөйләбез аларга, үз-үзен ничек тотарга өйрәтәбез. Шулай алар шуны үзләренә алып, өйләренә кайтып, әти-әниләренә сөйләргә тырышалар инде. Әхлак, ислам нигезләре һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлына багышланган дәресләр, төрле уеннар, викториналар белән оралашып барды. Балаларга ялларын файдалы һәм кызыклы итеп уздырырга барлык мөмкинлекләр тудырылган. Здесь очень хорошо, хорошие друзья, хороший учитель. Тут все хорошо, игры сначала. Мен бу лагерьда беренче тапкыр түгел, 3-4 тапкыр. Без монда киләбез сагат 9-да. Дәресләр үткәрәбез, анда уйныйбыз, анда ашыйбыз. Телевизорда, экранда тоже карыйбыз инде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: балаларыгызга һәм йорт әһелләрегезгә изгелек өйрәтегез һәм аларда әдәплелек тәрбияләгез дигән. Мондый чараларда бала ислам дөньясында яши, үзе кебек үк яшьтәшләре белән таныша, төрле лекциялар һәм дәресләр аша ислам дине турындагы белемнәрен тагын да камилләштерә ала. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Сәләмәтлек 5 еллыгы дәвам итә. 2023 ел башы районда спорт сәләмәтләндерү яллары дип игълан ителде. Яллар вакытында районда көн сайын спорт ярышлары оештырылды. Шуларның берничәсенә күз салыйк. Хәләф Шәмсетдинов истәлегенә традицион шахмат ярышлары үтте. Бәйге быел 22нче тапкыр узды. Ярышларны оештыруда Хәләф абыйның балалары ярдәм итте. Акыл уенында катнашучылар да шактый күп иде. Ел сайын гыйнвар башында Хәләф Шәмсетдинов истәлегенә шахмат ярышлары оештырыла. Шул рәвешле балалары, туганнары һәм дуслары Хәләф абый турында истәлекләрен яңарта. Райкомда эшләдек инде 30 елга якын, бик күңелле кеше иде, менә шаян кеше иде, анекдотлар бик матур сөйләде. Дуслары бик күп янып чыксаң да, аны белмәгән кеше юк. Шуңа безгә беренче вакытта бик җиңел булды. Менә Шәмсетдиновның малае бит дип безне нитләрендә белеп тордылар. Ярышларны ачу тантанасында район башлыгы Альберт Хужин катнашты. Район башлыгы спорт сәламәтләндерү 10 көнлеге турында да искәртте. Январь башы инде безнең спорт сәламәтләндерү декадасы иттереп билгеләнде. Кеше елдан ел арта. Аллаһка шөкер, инде менә балаларның монда теге катнашуы бик тә сөендерә. Шахмат видимдә ул безнең ниндидер теге алга берничә адымга алга үзеңнең эшеңне планлаштырып эшләргә өйрәтә торган бер спорт түре. Бәйгедә 60-ка якын кеше катнашты. Арада яшьләрнең һәм балаларның күп булуы сөендерде. Без монда менә 24 бала җыелды, зурлар 27. Менә бүген шахмат уйныйбыз. Менә ничек без бүген шахматны менә ни өчен яратабыз? Менә бүгенге турнирда бу шундай югары уровеньдә турнир инде бу 5 яшьлек Хасанов Рамзан да катнаша. И 81 яшьлек Кузьма Николаевич Иванов да катнаша. И алар югары уровеньдә уйныйлар. Шахмат безне тәрбияли. Кул белән эшләгәнче баш белән эшләргә өйрәтә. Шахмат ул не берсә дисәм, любой ситуациядан дөрес чыга торган хотларга направление бирә. Аның главный шунсы. Менә тормышта төрле ситуациялар була. Выход положено. А менә шахматта уйнаган кеше, мондый югалмыйча уже выход таба торган була. Мин хәзер уже 70 ел шахмат уйныйм менә. Күсти мәсәлән башы әйбәт эшли, күсти мәсәлән. Күршедә Мархил дигән кеше бар, художник. Мин тоже художник. Шул өйрәткән. Шуннан соң менә шул армиядә да 3 ел буенча шахмат уйныйбыз. Шахмат ярышы 9 турда барды. Һәр уенчыга 12 минут вакыт бирелде. Җиңүчеләр 4 номинациядә белгеләнде. Балалар, хатын-кызлар, ир-атлар һәм өлкән буын вәкилләре арасында призлы урыннар ачыкланды. Бүләкләрне Хәләф абыйның балалары әзерләгән иде. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Ел сайын районда оешма предприятие һәм авыл җирлекләре арасында спартакиада уза. Берничә тапкыр мөселман яшьләре арасында да спартакиада ярышлары оештырылды. Пандемия белән бәйле рәвештә берничә ел туктап торганнан соң быел әлеге ярышлар янәдән торгызылды. Мөселман яшьләре спартакиадасы үз эченә берничә спорт түрен ала. Спартакиадага республиканың 15 районыннан командалар килде. Чараны имам мөхтәсибләр сүрәләр укудан, дугалар кылудан башладылар. Катнашучыларны район башлыгы Альберт Хужин сәламләде. Исән сау килеп җиткәнсез, Аллаһка шөкер, матур иттереп, менә бер-берегез белән ярашып, аннан соң аралашып, бик матур чарага җыелгансыз. Мин инде шат, Мөслимне шатып китерсез дип уйлыйбыз. Ярышлар спорт комплекс Тантыш политехник техникум спорт залында, Тамчы yüzü бассейнында уздырылды. Командалар мини-футбол, бадминтон, yüzü, таяк тарту, турниктә күтәрелү, кул көрәше, канат тарту ярышларында үзләрен сынадылар. Мөслим имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатуллин спартакиаданың оештыруның сәбәпләре белән уртаклашты. Әлбәттә ки безнең мөселман кардәшләрне җыеп, әзрәк туплап, үзенә күрә бер дини тәрбия генә түгел, әзрәк спорт тәрбиясе. Чөнки шул спортта да без үзебезне тотарга өйрәнәбез, сөйләшергә өйрәнәбез. Вакыт үзебезне сабыр итеп кеше белән әңгәмә корырга. Һәм инде шулай танышу. Төрле районнан килгән катнашучылар уй фикерләрен җиткерделәр. Күбрәк шулай яшьләр дә дингә керсеннәр инде. Безнең татар милләте битмәсен. Әгәр милләттә дин булмаса икән, милләттә битә. Бидә инде шуңа күрә дин булсын иншалла. Пәйгамбәрбез кушты безгә, спорт белән шөгыльләнергә. Кишле мөмин зәгыйфтән хәерлерәк. Аллаһ тәрәкә булардан кылсын. Без Баулы районыннан килдек монда. Беренче мәртәбә түгел, Аллаһка шөкер җыела, монда әйбәт оештыралар.
мини-футбол буенча без уйныйбыз. Барлык төр ярышларның гомуми нәтиҗәләре буенча Мөслим районы командасы 1нче урынны яулады. 2нче урында Әлмәт районы спортсменнары, 3нче урынга исә Тукайлылар калды. Төп җиңүчеләр грамота һәм медальләргә лаек булдылар. Мөселман яшьләр спортта гына түгел, интеллектуаль яктан да көчле булырга тиеш дигән максат белән балалар өчен викторина да оештырылды. Спартакиаданы оештырыр алдыннан шундый фикер туды. Спорт белән генә булмый бит инде. Кеше ул бер яктан гына спорт белән генә шөгыльләнсә, аның интеллектуаль ягы да кирәк. Полноценный кеше булсын өчен, төгәл кеше булсын өчен. Шуңа күрә менә шул викторина башка килде безгә. Ярышларда аралашып, танышып кына калмыйча, бер-берсен хөрмәт итеп ярыштылар. Хөкемдарлар гадел итеп бәяләделәр. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.